5 миллион кеше республикабыз башкаласының ел сайын шул кадәр туристны кабул итү мөмкинлеге бар. Әлегә Казанга ел сайын 3 миллион кунак килә. Шәһәр мэриясендә туристларны 2 тапкыр күбрәк кабул итү өчен мөмкинлекләрне барладылар. Кунакчылыкны үстерүнең тагын нинди юллары бар? Хәбәрчебез кызыксынды. Татарстанның мәдәни кодын башкала кунаклары милли бизәкләр үзенчәлекле төсләр аша күрәләр һәм әлбәттә инде татар алфавиты хәрефләре белән укыйлар. Әлеге хәрефләрдән Казан сувенирларының тулы картинасын булдыру өчен Татарстан башкаласына берничә ел вакыт кирәк булды. Универсиадага кадәр үк шәһәр сурәте төшерелгән магнитлар да сирәк саналды. 10 лет назад, но для меня вот стыд и позор, подарить нечего. 10 еллар элек туристларга, килгән кунакларга бүләк итәрлек сувенирлар башка төрле әйберләр дә юк иде. Оят иде инде. Дөрес булар нефть вышкасы да, органик синтез продукты да түгел. Шулай да бу үзенчә файдалы табышлы тармак. Кирәк булгач тиз яраклашалар, өлгерәләр. Җитештерергә дә, сатарга да, кунакларны да каршы алырга да өйрәнәләр. Хәзер туристларны меңнәр белән генә исәпләмиләр. Алга яңа максат куелган, быел шәһәр белән 5 миллион кешене таныштыру. Санкциялар сәбәпле туристик өлкәсен алга җибәрүдә билгеле кыенлыклар килеп чыкты. Без бар мөмкинлекләрдән дә файдаланырга тиешбез. Туристик тармагы алдында яхшы перспективалар ачылыр дип көтәбез. Санкциялар кертү һәм кайбер илләр белән авиа элемтәләр ябылу туризм агымын арттыруда да ярдәм итә ала. Әзер булу мөһим. Төп бурычларның берсе кадрлар әзерләү. Кризиска каршы штаб утырышында җирле югары уку йортлары көче белән квалификацияләрне күтәрергә тәкъдим иттеләр. Тармак хезмәткәрләре яңа индивидуаль маршрутлар булдырырга киңәш итә. Ә туристлар юлы хәтта шәһәр буенча да рәхәтрәк булсын өчен фуд-траклар санын арттыруны сорадылар. Әлеге киңәшмәдә яңгыраган барлык инициативалар да хупланды. Гөлназ Ибраһимова, Эльмира Җәләева, Татарстан яңалыклары.